Отнаның һәр җомга көнендә исерек шоферларны ошаклау максатыннан масса күләм рейдлар үткәрелеп килә. Ләкин аңа карап кына исерек шоферлар саны кимеми. Бу атнада ДАИ хезмәткәрләре исерек килеш транспорт белән идарә иткән 5 шоферны тоткарлады. Исерек килеш транспорт белән идарә итүчеләр ДАИ хезмәткәрләре белән кайчакта килешергә дә телиләр. Сөйләшеп булмыймы, акча биреп котылып булмыймы дип ришвәт тә тәкъдим итәләр. Ләкин бу адым үзе үк зур җинаять бит. Эшкә килешү алдында идарә иткән кешеләр бик күп эләгәләр. Алар эләккәч инде безгә акча предлагать итәләр. Бу акча предлагать итү үзе бер җинаять. Уже ул әгәр дә эше эләккән инде, өлер артында закон каршында җавап бирергә тиеш. Bir nişikten itip bulmayınca da söyleşim. Ha? Video Yeminle. şartları. Ha, yarayın. Yarayamaz. Şulay yazgan. Может, допустимыдыр. Может, допустимыдыр. Oylar. Допустимо тугылинді. Bundan dur topar kullan. Şey oldu. Mina şulay bulasın. Bizden privardan согласен болсаң, протоколда келтірем, егер согласен болмаса, банс коптырам. Yok, подпишем. Açıp vardım da. Транспорт белән идарә итүдән мәхрүм ителгән килештә руль артына утыручылар әз түгел. Узган атнада Игенче авылыннан 1979 елгы райондашыбыз юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозып йөргән өчен саллыгына штрафка тартылды. Мөслим авылының Пушкин урамында ДАИ хезмәткәрләренә туктамыйча, әлеге райондашыбыз башта 3 мәртәбә Мөслимне әйләнде, аннары Сорман ягына юл тотты. Качкан вакытта ул участок инспекторының машинасын бәрде. 3 мәртәбә светофорның кызыл утына чыкты, 3 мәртәбә җәяүлегә юл бирмәде. Машина утын сүндереп чапты, каршы як полосага чыкты. Авария урынын калдырып китте һәм башкалар. Күп санлы кагыйдә бозуларны исәпләп, әлеге ир-егетнең барлыгы 20 мең сумга якын штрафы җыелды. Моңа өстәп исерек килеш транспорт белән идарә иткән өчен аңа ел ярымнан 3 елга кадәр машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителү һәм 30 мең сум күләмендә штраф таяный. Исерек шоферны Сорман районының Рантамак авылында тоткарлаганнар. Шоферның Лада Гранта машинасы бәрелеп беткән була. Россия Федерациясе административ хокук бозулар кодексының 13.9 маддәсе буенча беркетмә төзелеп, әлеге ир-егетнең сак астына алынуын хәбәр итә ДАИ хезмәткәрләре. Исерек килеш руль белән идарә итүчеләр арасында ара-тирә хатын-кызлар да тоткарланып тора. Аларның җитәкче урыннарда эшләве дә аяныч бит әле. Башкаларга үрнәк булып яшисе урында алар да эшүчелек сазлыгына кирип барганнарын аңламыйлар. Безнең команда исерек килеш транспорт белән идарә итүчеләр саны кимеми. Булар инде күбрәк иртәнге сәгатьләрдә тоткарланалар. Араларында хатын-кызлар да бар, җитәкче урында эшләүчеләр дә бар. Кешегә үрнәк буласы кешеләребез дә руль артына аяк хәлдә утырмыйлар. Мин сезгә өрдереп карадым, подряд беренче өрдерәбез. Мин сезнеке чыкты. Шуннан мин сезне отстранить итәм. Анда подпись кирәк, отстранениегә. Хәзер отстранение итәм данный момент. И яңадарга өрдереп карыйбыз. Именно промиллеләр белән. Может, допустимыйдыр. Может, прибор ялгыш төшәткәндер. Может, допустимыйдыр, мин сезгә бер сүз әйтмим. Һәр күрсәтә ничә промилле икән. 0,6 Мына күпкә туры. 0,657 миллиграмм на литр. Безнең прибор белән ризамы? Безнең прибор. Атсаң баны топтарам. Ни кызганыч, халыкны ойнатып бетереп булмый. Ә бит ойнык тормыш күпкә кызыграк, күпкә матуррак. Бүгінгі күннің тәртиплеген юлларның тынычлылығын, түннәрнең тыныч йоклауны тәэмин еткән безнең юл хәрәкәте ДПСларга рәхмәт әйтәсем килә минем. Алар күбрәк булсыннар иде, юлларда күбрәк торсыннар иде, һәм юлларда һәлакәтсез һәркемдә өйләренә исән-сау әйләнеп кайтсыннар иде. Бүген күрсәтелгән видеоязмалар гайбәт өчен түгел, гыйбрәт өчен дип күрсәтелде. Башкаларның хаталарын кабатламагыз. Бу һәркемгә дә савап булсын иде. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.